5 декабрь күнні Корстон фойесында Nafis Cosmetics'нан сувенир һәм хәләл продукциялар күргәзмәсе оештырылды. Менә бу икмәк кичәгенәк арыш иде. Мин аны тарттым, аны иттереп иләмәдем. Шуңа куштым чишмә суы, тыз. Менә шуның белән шул. Бөтен аның тарихы менә шул бу икмәкнең. Бу икмәк файдалы, холестеринны төшерә. Үземнең менә 1-2 айлык 7-гә якын ия. Менә 3нче көн анализ бирдем, 5-2 норма. Ис китмәле. Үзебезнең җирдә үскән, минем туган авылда җитештерелгән икмәк, алар кермәде холдингка, саклап калдылар үзләренең колхозларын. О, дип атала инде хәзер. Хәзер бит менә ашлыкның каян килгәндә белгән кеше юк, кая киткәндә белгән кеше юк. Минемчә бу дөрес түгел. Шуңа күрә безнең икмәкнең сыйфаты бик начар кибетләрдә. Билгеле түгел аларга нәрсә кушалар. Шулай бит. Ә монда инде бу колхоз алар гомер-гомергә традицион формада алып баралар инде җирешләрен. Вот торговый маркетләр. Менә бу икмәкне яңадан җитештереләчәк, бернинди консервансыз булачак товарларга торговый марка. Бу нәрсәне аңлата? Вот бабушкин фартук, дедушкин двор. Бу жаңлата подворье дигән нәрсәдер. Бу хуҗалык. Безнең ил гомер-гомергә хуҗалык исәбенә яшәде. Шулай бит. Авылда яшәгән әби белән бабай, алар бер нәрсәгә дә әйтмиләр. Алар долларга да бәйле түгел. Алар бер нәрсәгә бәйле түгел. Алар туган җирендә, шул туган җирен шуны яратып сөеп, һәр вакытта үзенә җитәрлек, үзенең балаларына җитәрлек, артып калганын инде шәһәр халкына җитәрлек иттереп, алар җиттереп яталар. Менә шуңа күрә моның хәзер 2 девизы бар. Беренчесе, значит, не забывай корни свои, тамырыңны үз тамырыңны онытма дигән. Икенчесе, традиции в наследство, то есть традицияларны буыннан буынга күчереп барырга. Кемдер наследствога акча калдыра. Мен тәкъдим итәм традицияга наследство традиция калдырырга. Вот шул гына. Әгәр дә безнең бу ике нәрсә булса, татар халкы, безнең халык ул бер вакытта да бетәчәк түгел. Умартакытларның барлык продукциялары да бик файдалы инде аның. Менә үзебездә җитештерелгән, без монда үзебездә җитештерелгән барлык төр умартачылык продукцияларын монда тәкъдим итәбез. Менә үзебезнең Татарстанда җитештерелгән татар балы, ул берничек тә данлап сөйләнгән башкорт балына берничек тә калышмый, аннан яхшырак та дип әйтәм. Бөтен файдалы үзенчәлекләре буенча. Шулай без үзебезнең менә умартачылыкта җитештерелгән пирга, притса, бал ипи дип йөртәбез инде. Прополислар, маточный молочко, менә аларны алып килдек. Төрле сорттагы баллар, үзебез җитештергән вощинаны менә күрсәтәбез. Үзебез менә шушы продукциялар белән без инде күп кенә ярминкәләрдә, күп кенә выставкаларда катнашабыз. Һәм бәяне дә үзебезнең татар балына бәяне яхшы бирәләр, барган барлык җирләрдә дә.